Исәнмесез, бүген 24 октябрь, сишәмбе көн яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин, Люциана Тфулина, таныштырам. Республикада тотрыксыз һава торышы урнашты. Бүген Казанда көне буе җепшек кар яуды. Төньяк районнарда кар кичә бүген ятса да, шәһәрләрдә ул әле эреп бара. Синоптиклар бер тәүлектә айлык явым-төшем нормасының яртысы яварга мөмкин дип белдерде. Кичкә таба салкынайта, төнлә -3 градуска кадәр. Шәршәмбе циклон көнчыгышка күчү сәбәпле Татарстан югары атмосфера басымы астында булачак. Урыны белән буран булуы ихтимал. Пәнҗешәмбе явым-төшем кими, көндез 0-3 градус булса, төнлә -8 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Сегодня снег обречен растаять. Бүген яуган кар кыш җитә дигәнне аңлатмый. Ул эреп бетәчәк. Ноябрь башы җылы килә. Температура +10-га кадәр күтәрелергә мөмкин. Кар безнең республикага хас климат нормасы буенча 17 ноябрь тирәсендә ятарга тиеш. Прогнозу в первых числах ноября ожидается такой теплый эпизод на территории нашей республики. Тышта буран, ширемдә хоккей уйный торган көн түгел. Менә матур итеп сезон тәмамлар өчен менә дигән мөмкинлек. Бүген Кремльдә Рөстәм Миңнеханов Динамо Ак Барс уенчыларын Россия чемпионы булулары белән котлады. Быел алар мондый дәрәҗәле исемгә 21-нче тапкыр ирешә. Татарстанның ширемдәге хоккей осталары Россия кубогын һәм илнең супер кубогын да яулады. Бу җиңүләр Россия һәм Татарстан спортының зур казанышы дип белдерде республика рәисе. Олия Хайретдинова репортажы. Менә ул зур тырышлык белән яуланган җиңү мизгелләре. Динамо Ак Барс командасы ширемдәге хоккей буенча 21-нче тапкыр ил чемпионы була. 24 уенда алар бер тапкыр да җиңелмәгән. Һәрбер уенчыга бүген Рөстәм Миңнеханов аерым рәхмәт әйтте. Командный дух, высочайшее мастерство, стремление добиваться максимального результата принесли вам рекордный 21-й титул чемпионов России. Я не знаю, есть такие еще чемпионы, как вы. Также наша команда второй год подряд оформляет золотой трипл, завоевав титулы чемпионов страны, а также обладателей Кубка и Суперкубка России. Сезнең җиңүләр безнең өчен зур горурлык, барыгызга саулык, сәламәтлек, зур уңышлар. Имин тормыш телим. Бу спортчыларның да, җитәкчеләрнең дә зур тырышлыгы диде Рөстәм Миңнеханов. Аерым рәхмәтен ул Динамо спорт җәмгыяте рәисе Әзгать Сафаровка җиткерде. Это моя вторая награда в чемпионатах России Суперлиги. Сложно было? Знаете, это большая ответственность, ведь за тобой и на тебе большая ответственность за всю команду, за целом вообще республику. Иван Ожерельев бу сезонда иң яхшы капкачы булып танылды. Азов шәһәре егете безнең команда өчен 4 ел элек уйный башлаган. В Республике Татарстан это одна из самых лучших инфраструктур вообще в нашей стране. Татарстанда спорт өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Минемчә, безнең инфраструктура дөньяда иң яхшыларның берсе. Без кая гына бармыйбыз, шуңа күрә чагыштырып карый алабыз. 16 000 җанатар сыйдырышлы стадионны мин бары тик Һиндстанда гына күргән идем. У нас есть все для того, чтобы просто совершенствоваться. Это неимоверно. Рөстәм Миңнеханов командадагы 16 спортчыга ТСРның 100 еллыгы медале, рәхмәт хатларын тапшырды. Кайбер уенчылар физик культура өлкәсендә от казанган хезмәткәр исеме алды. Һәр медальгә без бик шатланабыз инде. Ул алтын медаль булгач истә һәр медаль кала инде. Бер ел элек баш тренер Араик Мыргарян республика алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнгән иде. Бүген ул Татарстанда булдырылган мөмкинлек өчен рәискә рәхмәт әйтте. Я очень горд и счастлив, что оказался в Татарстане. Бүген мине горурлык хисе били, чөнки мин Татарстанда яшим, монда эшлим. Республика мине бәхетле итә алды. Тренер гына түгел, мин әле бабай да, әти дә. Башта Татарстанда калып булырмы икән дип уйлана идем. Хәзер түгел әйтә алам, мин монда тамыр җыйдым. Я уже в Татарстане. Я горжусь, что я в Татарстане. Рөстәм Миңнеханов командага 5 миллион сумлык сертификат тапшырды. Спортчылар үзләре дә буш кул белән килмәгән. Рөстәм Миңнехановка кәшәкә һәм 21-нче алтын медаль бүләк иттеләр. Алда яңа сезон ул апрель ахырында башланырга тиеш. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Рөстәм Миңнеханов Төркиянең Казандагы яңа генераль консулы Угур Йылмаз белән очрашты. Ул бу вазифада 1 октябрьдән эшли. Татарстан рәисе аңа уңышлар теләде һәм Төркия Республикасы игълан ителүнең 100 еллыгы белән котлады. Бу бәйрәмне алар ел сайын 29 октябрьдә билгеләп үтә. Төркия Татарстанның төп халыкара икътисади партнерларының берсе булып тора, диде Рөстәм Миңнеханов. Узган ел товар әйләнеше 1 миллиард 200 миллион долларны тәшкил иткән. 2021 ел белән чагыштырганда бу 2 тапкырга күбрәк. Консул Угур Йылмаз үз чиратында Төркия белән Татарстанда тугандаш халыклар яши. Шуңа ике арада хезмәттәшлекнең әһәмияте зур. Элекеге консуллар башлаган эшне дәвам итәргә ышандырам, диде. Татарстандагы милләтара дуслык һәм бердәмлек нинди генә шартларда да какшамаска тиеш. Моның өчен гореф-гадәтләрне саклап, яшь буынга тапшырырга кирәк. Хәзер бу ил күләмендә иң әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе. Бүген Халыклар дуслыгы ассамблеясе советының Алексеевскида узган күчмә утырышында Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Республика дәрәҗәсендәге җыелышның районда узуы очраклы түгел. 3 ел элек Алексеевскида Халыклар дуслыгы йорты ачылган. Анда дистәгә якын бүлекчә эшли. Бүген районда миграция мәсьәләләре хакында җентекләп фикер алыштылар. Уздырылган вакыйгалар турында Илдар Сафиуллин. Рада приветствовать вас в нашем обновленном молодежном центре. Разрешите провести для вас небольшую экскурсию. Бер бүлмәдә җырлыйлар, икенчесендә уйныйлар, остаханәдә төрле һөнәрләр үзләштерәләр. Алексеевскидагы заманча яшьләр үзәге бу. Бүген аның эшчәнлеге белән Фәрит Мөхәммәтшин танышты, яшьләр белән аралашты. СВОда катнашучылар өчен шәмнәр ясыйлар, яшеренү өчен челтәрләр дә үрәләр монда. Биредә 300-гә якын яшүсмер шөгыльләнә. Алина Сафиуллина Алексеевск аграр күлиятендә укый. Буш вакытларда монда киләм ди. Бөтен сыпарадым, бөтен төштә булдым. Бик матур, бик әйбәт монда. Бик уңай эшләргә. Хәзер Алексеевскида 25 меңгә якын кеше яши. Шуларның 9 меңгә якыны яшьләр. Вакытны файдалы, кызыклы итеп үткәрү өчен бу бинага ихтыяҗ зур булган. Бик тәген файдалы бина, чөнки яшьләргә үзләренең төрле яклары буенча дагын теге үзләрен сынап карарга, буш вакытларын шушы бинада үткәрергә бик уңайлы җир дип уйлыйм. Бу бина мәдәният йорты буларак 90-нчы елларда төзелгән. Быел республика программасы буенча капиталь ремонтланган. Хәзер тормыш кайный. Быел Татарстанда шундый 6 бина кулланышка тапшырылачак ди яшьләр эшләре министры. Бу яшьләр үзәген махсус яшьләр белән концепция ясалган. Һәм инде менә бу концепция буенча сез күргәнчә монда актовый зал, звукозаписывающая студия, төрле юнәлешләрдә кулланырга мөмкинлекләр бар. Алексеевск районында яшәүче яшьләргә үрнәк алырлык күренешләр бихисап. Менә шы баш киемнәреннән күренгәнчә, бу җирлектә 10дән артык милләт вәкиле яши. Бүгенге зур вакыйга уңайыннан монда һәр милләт вәкиле үзләренең менә шундый матур милли киемнәреннән килгән кунакларны үзләренең милли ризыклары белән кунак итә. Бүген монда Республика Халыклар дуслыгы советының күчмә утырышы үтә. Бүген җир йөзендәге катлаулы шартларда республикада яшәүче халыкларның дустана мөнәсәбәтләрен тагындан ныгыту һәм тәҗрибә уртаклашу өчен. Менә без хәзерге вакытта үзбәк кызлар ясаган чәйдән авыз итәбез һәм инде Крәшин апалары пешергән камыр ризыгын да татып карарга мөмкин. Арулармы сез? Исәнмесез? Крәшин пирогыннан авыз итегез. Республикада төрле милләтләрнең дус булып аңлашып яшәү безнең байлыгыбыз ди Фәрит Мөхәммәтшин. Күп халык җыелган. Районнардан да күп килгәннәр, республикадан да җитәкчеләр килгәннәр. Нигә дигәндә мәсьәләләр мөһим. Халыкара дуслыгы. 2020 елда Алексеевск районында халыклар дуслыгы вәкиллеге ачылган. Анда хәзер 9 бүлекчә эшли. Татарның сабан туе, чуашларның уяфы уртак бәйрәмнәргә әверелгән. Межнациональный, межконфессиональный праздник. Районыбызда яшәүче һәр халыкның милли мирасын саклап, яшь буынга тапшыру безнең бурычыбыз. Алексеевскида элек-электән төрле милләтләр ярдәмчел, тату күршеләр булып яши. Үзара татулык, икътисади тотрыклык булганга Татарстанга күченүче чит ил вәкилләре дә күп. Нигездә эшләргә укырга дип киләләр. Аларга игътибарлы булыгыз ди Фәрит Мөхәммәтшин. Уку йортларында эш урыннарында аңлашылмаучанлыклар килеп чыкмасын. Бу хәзер ил күләмендәге мөһим мәсьәлә ди ул. Моның өчен Халыклар дуслыгы ассамблеясы җитәкчеләр, тәртип сакчыларының җаваплы булуы сорала. По количеству прибывающих иностранцев чит илләрдән күчеп килүчеләр буенча Татарстан Идел буе төбәкләре арасында алдынгы урынны били. 2021 елда 256 мең чит ил кешесе теркәлгән, 2022дә 300 меңнән артык, быелның 9 аенда 291 мең. Татарстанга килгән мигрантларны ничек тизрәк матур иттереп безнең тормышка иягә өйрәтеп, менә шулай иттереп байлыгыбызны саклап калырга Татарстанның халыкара дуслыгын
һәм менә монда яшәүче халыкның киләчәген. Чит ил кешеләре килү белән бергә халыклар дуслыгы йортында яңа бүлекләр ачыла тора. Хәзер Татарстанда 170-тән артык милләт вәкиле яши. Менә бүген Кытай берләшмәсе барлыкка килүендә игълан иттеләр. Алексеевский районыннан Дилар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстаннан махсус хәрби операциядә контракт буенча катнашучыларга һәм кайбер башка категория хәрбиләргә җир бирә башларга мөмкиннәр. Республиканың җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы шундый тәкъдим әзерләгән. Бу турыда бүген министр Фәнил Әхлиуллин хәбәр итте. Сүз 10 соты участок турында бара. Аның шартлары әле каралагына, әмма шунысы билгеле, тәртибе күп балалы гаиләләрнекенә охшаш булачак. Әлеге закон проекты тикшерелә. Ул дәүләт советына җибәрелгәч, ел ахырына кабул ителергә дә мөмкинделәр. Бүген хөкүмәт йортында гомумән җир һәм аны теркәү белән бәйле яңалыкларны бәян иттеләр. Министерством земельных и имущественных отношений Республики Татарстан разработан проект закона Республики Татарстан, предусматривающий случаи бесплатного предоставления в собственность указанных граждан земельных участков. Министр Фәнил Әхлиуллин республикада әзерләнүче яңа закон проекты турында сөйли. Ул махсус хәрби операцияга үз теләге белән киткән һәм хәрби казанышларга ирешкән егетләргә җир бирүне күздә тота. Бушлай һәм бер тапкыр. Проектом установлено, что право на однократное бесплатное предоставление собственных земельных участков имеют. Проект буенча җир участогы Россия герое исеме алучылар хәрби операциядә күрсәткән казанышлары өчен Россия орденнарына лаек булучыларга, үз теләге белән килешү төзеп Россия кораллы көчләренә йөкләнгән бурычларны башкаручыларга, Росгвардия гаскәрләрендә хезмәт итүче полиция хезмәткәрләренә биреләчәк. Аның тәртибе күп балалы гаиләләргә җир бирү кебек булачак. Әлегә бу мәсьәлә оборона министрлыгы белән берлектә карала. Аннан соң төгәлрәк мәгълүмат җиткереп булачак. Республикада күп балаларга 46 меңнән артык җир участогы бирелгән. Җир кодексы буенча аның билгеле бер таләпләре бар. Гаиләнең Татарстанда 5 ел яшәү кирәк, әмма хәрбиләр өчен ул мәҗбүри түгел. В целях поддержки военнослужащих, имеющих 3 и более детей, 3 һәм оннан да күбрәк балалары булган хәрбиләргә ярдәм йөзеннән республика җитәкчелеге мондый таләпне гамәлдән чыгару карарын кабул итте. Татарстанда бүген 110 хәрбинең гаиләсе күп балалы дип санала. Шуларның яртысы бу хокуктан файдаланды. Бүген бакчачылык ширкәтләре территориясендә төзелгән торак йортларны теркәү дәвам итә. Дача амнистиясе буенча Татарстанда 109 меңнән артык шундый милек теркәлгән. Республикада хуҗасы билгеле булмаган объектлар саны да кими. 2021 елдан алар 70%-ка зәйгән. 689 меңнән 207 меңгә калган. 207 тысяч – это тоже не маленькая цифра. 207 мең дә аз түгел. Фатирга бытыйдан документ булган очракта да объектны Росреестрда теркәргә кирәк. Бу бердән милекне мошенниклардан саклау мөмкинлеге бирә. Шулай ук компенсация алып булачак. Республикада социаль объектлар, юллар күп төзелә. Объект дәүләт мәнфәгате өчен алынган очракта компенсация түләнсен өчен милек теркәлгән булырга тиеш. Шулай ук бу иминiyet акчасын алыр өчен кирәк. Шунысы да бар, 2021 елдан бердәм милек реестрында 85 мең объект теркәлә, тагын 65 меңе исәпкә генә алына. Бу очракта мәгълүмат салым органнарына җибәрелә, милек өчен салым алына, ләкин берәр хәл була калса, итек су басса, янгын чыкса, кешенең хокуклары якланмый. Ранее учтенные права, которые возникли до 31 января 1998 года. 1998 елның 31 гыйнварына кадәр исәпкә алынган хокукларны яңадан теркәгәндә пошлина алынмый. Бу бушлай эшләнә. Кызганыч 65 мең очракта хокуклары турында язмагына бар, алар теркәлмәгән. Кешеләр аның мөһимлеген аңлап җиткерми. Милек өчен салым түләсә дә, хокуклары якланмый булып чыга. Республикада теркәлгән объектларның хуҗаларын 3 ел дәвамында ачыклыйлар. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан командасы Обилимпикс ил күләм чемпионатында 2нче урынны яулады. Бүген егет кызлар һәм аларның остазлары зур җиңү белән Мәскәүдән Казанга кайтты. Тимер юл вокзалында аларның укытучылары, дуслары, курсташлары чәчәк, плакатлар белән каршы ала. Чемпионат нәтиҗәсе буенча Татарстан командасы Мәскәү җыелмасыннан гына калыша. Һөнәри осталык ярышларында 80 медаль яулыйлар. 26-сы алтын, 37-се көмеш, 17-се бронза. Сәламәтлеге буенча мөмкинлеге шиклеләр арасында уздырыла торган Обилимпикс һөнәри осталык чемпионаты Мәскәүдә үтте. Анда Россиянең 76 төбәгеннән 750 кеше катнашкан, 113 Татарстаннан. Күрчәк белән бәйләү. Мин бу елны беренче тапкыр шундый Обилимпикс дигән движениене ишеткәч, мин үземне сынарга дип уйладым, мин беренче урын яуладым. Мин шуның өчен бик шат. Шундый горурланам, что мин Татарстанда яшим, шундый зур команда безнең.
Мин җиһаз ясау компетенциясендә катнаштым. Бирем катлаулы иде, аңа 4 сәгать вакыт бирелде. Яхшы нәтиҗәгә ирешә алдым. Ярышлар 54 компетенция буенча бара. 8 мәгълүмати технологиялар, хезмәт күрсәтү, тукландыру, медицина, сәнәгать, декоратив сәнгать, иҗат, икътисад һәм финанслар төп юнәлешләр булып санала. Нет ни одной компетенции, которой наши ребята приехали без медали. Безнең команданың барлык компетенцияләрдә дә медальләре бар. Егет-кызлар гадәттәгечә тегү, кондитерлык, IT юнәлешләрдә көчле булдым. Укытучылар да, студентлар да яхшы нәтиҗә күрсәттем. Мөмкинлеге шикле булсалар да, алар мәктәптән үк һөнәргә өйрәнеп үсә. Авырлыклардан курыкмыйлар, актив тормыш алып баралар. Начинают учиться по профессии, получать профессию. Киләсе елга республика бюджеты турындагы канун проекты беренче укылышка әзерләнеп беткән. Ул 2 ноябрьдә Дәүләт Советы сессиясендә каралачак. Бүген төп финанс документ проектын бюджет, салым һәм финанслар комитеты утырышында хупладылар. 2024 елда бюджет 383 миллиард сумны тәшкил итәргә тиеш. Социаль юнәлешле булачак. Кытлык килеп чыгар дип фаразламыйлар. Сирек авырулары булган кешеләрне дарулар белән тәэмин итү, ашыгыч ярдәм бригадаларында машина йөртүчеләрнең хезмәт хакын арттыру, мәктәпләрдә спорт заллары төзүгә һәм ремонтлауга өстәмә акча бүленәчәк. Бюджетка кергән өстәмә финансларны коммуналь һәм инженер челтәрләрен төзекләндерүгә, транспортны яңартуга бүлеп бирергә тәкъдим иттеләр. У нас обсуждение было широкое. Әлеге закон проекты хакында фикер алышу бик кылачлы булды. Анда хөкүмәт тә, республика районнары депутатлар да катнашты. Документ салым, бюджетка кагылышлы кануннарга кертелгән үзгәрешләрне исәпкә алып формулашкан. Андагы барлык керем, чыгымнар да үтәлергә тиеш. Депутатским корпусом. Татарстанда түләүле юлдан йөрү өчен полиция, ашыгыч ярдәм һәм мәктәп автобусларына ташлама ясалырмы? Аннан файдалануның нинди шартлары бар? Бу хакта Реальное время интернет газетасында язалар. Татарстаннан Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә гуманитар ярдәм барып җитте. Узган атна җомгасында Казаннан 8 машина кузгалган иде. Алар анда 148 тоннага якын азык-төлек, кием, салым, техника, көнкүреш химиясе товарлары алып барды. Барысында елнең яңа төбәкләрендә яшәүчеләргә тараталар. Кирәк-яраклар Бердәм Россия партиясе ярдәме белән тупланган. Бу эштә республиканың Алабуга, Баулы, Мамадыш, Сорман, Теләче, Чирмешән һәм Чистай районында яшәүчеләр катнашкан. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин, Казан шәһәре Думасы депутаты Марсель Шәрәпов, Баулы районы башлыгы Ильяс Гузаиров гуманитар ярдәмне Донбасска шәхсән озата бардылар. Хәзер илнең яңа төбәкләрендә спорт мәйданчыкларын төзекләндерәләр. ГТО тапшыру үзәкләре ачылудан тыш аларда спорт федерацияләре эшли башлый. Татарстан барлык юнәлештә ярдәм итәчәк. Бу юлы балалар һәм өлкәннәргә спорт белән шөгыльләнү өчен дә кирәк-яраклар алып бардылар. Бүгенгә партия тарафыннан 2000 тонна гуманитар ярдәм озатылды. Республика Татарстан продолжает оказывать всеобъемлющую помощь нашему подшефному городу Лисичанску. Татарстан Лисичанск һәм Рубежные шәһәрләренә даими рәвештә ярдәм итә. Бу юлы безгә эш сәфәре белән республиканың Дәүләт Советы депутатлары килде. Бердәм Россия партиясенә, республика районнарында яшәүчеләргә һәм битараф калмаган һәр кешегә ярдәм өчен рәхмәт. Хәзер тапшыруның без бергә дип аталган махсус сәхифәсе. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкка нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Украина кораллы көчләре Донецкның Куйбышев районын утка тоткан. Известия операторы төшергән видеокадрлардан күренгәнчә, бер шәхси йортта ут чыгып, аның эче тулысынча янып беткән. Диварларына да зыян килә. Күрше йортларның тәрәзәләре ватылган, коймалары җимерелгән, бер хатын-кыз һәлак була, 3 кеше яралана. Махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә гаиләләренә акчалата түләү каралган. Тору урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герой Татарстана дигән сайттан да мәгълүмат алып була. Әкият Курчак театрында премьера «Эмоции иҗады инклюзив студия» иске Казан әкиятләре дип аталган спектакль тәкъдим итә. Бердә мөмкинлеге чикле 16 актер чыгыш ясый. Спектакль барышында алар мода күрсәтәчәк. Моның өчен рәссамнар Ольга Смирнова һәм Марина Родионова киездән 16 костюм әзерләгән. Әкиятләрне шагыйрь Игорь Тишин, көйне композитор Эльмир Низамов язган. Спектакль иртәгә кичке 7 артыда башлана. Күрү бушлай. 12 яшьтән зурак булган һәр кешене көтеп калалар.
есть такой жанр фэшн-спектакль. Моңарчы Татарстанда беркемнең дә фэшн-спектакль күрсәткәне юк иде. Без бу эшне беренчеләрдән булып башкарабыз. Егет һәм кызларыбыз күптән үзләрен модель ролендә сынап карарга хыяллана иде. Теләкләрен чынга ашырырга булдык. Алар өчен махсус костюмнар тиктек. Бер костюмга рәссамнар 30 көнләп вакыт сарыф итте. Башкаланың опера һәм балет театр сәхнәсендә Татарстанның мәшһүр җырчысы Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль узды. Ул легенданың тууына 90 ел тулуга багышлана. Гала концертта җырчының иҗатын яратучы танылган артистлар да, аның исемендәге конкурста җиңүчеләр дә чыгыш ясый. Быел анда онлайн рәвештә Америка, Италия, Үзбәкстан, Казакъстаннан да җырчының иҗатына гашыйк кешеләр катнашкан. Чөнки бирдә җырларны артист башкарган 17 телдә тәкъдим итәргә була иде. Жыр мың тантанасыннан Инзилә Хөсәйнова репортажы. Тембрыңда матур, тавышыңда күчле, симитиңдә белән, Казанга әзер җырчы булып килгәнсең. Төкре аягың белән катлы. Әлфия Авзалованың яшь чагы зур сәхнәгә беренче адымнарын ясаган мәле. Аны театраль күренеш аша гәүдәләндерәләр. Аны халкыбызның моң алиһәсе дип тә йөртәләр, татар җырын дөнья дәрәҗәсендә таныткан бөек шәхес дип тә атыйлар. Үзенә генә хас әһәңле, көчле һәм кабатланмас тавышын күпләр сагынып искә ала. Әлфия апа инде ул шәхес, ул легенда, ул безнең балачак, ул безнең үсмер чак, яшь чак һәм бүген дә ул Әлфия апа, бүген дә ул безнең йөрәкләрдә. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова Әлфия Авзалованың Хәтфә дигән җырын тәүге тапкыр 4 яшендә үк башкара. Шуннан бирле аның иҗатына гашыйк ди. Әйткән сүз бар, Зәйнәп, син нигә син бик кыйнсынасың, кыйнсынма, син ялма дип ишеңдән дөньяны ачып сала белеп җыраша. Шушындай иркенлек бирде татар җырчысына. Әлфия Авзалова Россия төбәкләрендә генә түгел, Урта Азия, Балтык буе илләрендә дә гастрольләр белән була. Шул рәвешле татар моңын таныта. Аннан кала 17 төрле телдә җырлар башкара. Әлфия апа белән берничә тапкыр чит өлкәләргә Сабантуй белән бардым. Без алдан әйтәбез икән, Әлфия апа Авзалова килә дип. Анда сез халыкның ничек килгәнен күрсәгез. Ул калдырган мирасны дәвам итү өчен җырчы исемендәге халыкара фестиваль конкурс уза. Быел анда төрле төбәкләр һәм илләрдән 600 кеше катнашкан. Татьяна Ефремова быелгы лауреатлар рәтендә легенданың җырларыннан торган Попури башкара. Тавышы көчле, менә аны карагач дәртләнеп теге сәхнәгә чыгып, аның шикелле халык җырларын җырлап, шәшәрәтеп атасы килә. Бүгенге концерт ул Әлфия Авзалованың тууына багышлана. Шуңа күрә Алла бирсә, тагын үзебезнең конкурсантлар белән матур итеп гастроль турлар оештырабыз дип ышанам. Әлфия Авзалова арабыздан китсә дә, җырлары һаман да халык күңелендә яши. Инзилә Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Тагын ярты сәгатьтән безнең каналда хоккей башлана. Акбарс авангарды уйнаячак. Аңа кадәр әле новости Татарстана тапшыруы. Хәзер Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенгә үз эшен тәмамлый. Сау булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда һава торышы үзгәрә. Явым төшем кими, температура тагында төшә. Хәзер тулырак. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник ауруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында гына сатыла. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча киләсе тәүлектә Арча, Байлар сабасы һәм Кукмарада болытлы, кар яварга мөмкин. Көндез температура -2, төнлә -3 градус. Апас, Кама тамагы һәм Кайбышта шулай ук кар. Көндез 1 градуска кадәр салкын, төнлә 2-3 градуска кадәр салкын була. Чистай, Ширмешән һәм Аксубайда шулай ук җепшек кар явачак. Көндез -1, төнлә -2 градус. Түбән Кама, Әгерҗе, Сарманда да болытлы була, кар явачак. Көндез 1-2, төнлә 2-3 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Лениногорскида болытлы, җепшек кар көтелә. Көндез 1-3, төнлә 2-3 градус салкын.
Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә салкын һава торышы көтелә. Зөядә болытлы, җепшек кар, көндез температура якынча 0 градус, төнлә 2 градус салкын. Болгарда да җепшек кар, температура көндез 0, төнлә -3 градус. Алабугада көндез 1 градус салкын, төнлә 2 градус салкын фаразлана. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпеч йортларда фатирлар, чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Татарстан башкаласында тәүлек әйләнәсе кар явырга мөмкин. Көндез температура 0 градус тирәсе, төнлә -2 градус. Атмосфера басымы нормада диярлек. Терекөмеш баганасының 753 мм. Җил төньяк көнбатыштан секундына 4 метрга кадәр тизлектә. Дымлылык 69%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Юлларда бозлавык булырга мөмкин. Сак булыгыз. Безнең белән булыгыз.